Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бөрханова. Бүген 19 январда православие динендәгеләр зур кошману бәйрәмен билгеләп үтте. Бәкедә су коену йоласын үтәргә теләге булганнар быел да изге чишмәгә килде. Һава шартларын исәпкә алып, районда су коену өчен бер генә урын әзерләнде. Кошману бәйрәмендә изге чишмә буендагы бәкедә коенучылар быел да аз булмады. Православие динен тотучылар бу көнне элек-электән изге суга ашыга. Каждый праздник православный – это тоже особый диалог между Богом и человеком. И тем более в этот день, когда мы освящаем воду, которую мы берем, которая нам в исцеление души и тела, нас к этому больше приблизил, да? И чтобы мы были, конечно, друг друга напитаны больше любовью. Біреулер бәкедә шумса, икенчеләр изгеләндерелгән чишмә суы ала. Чөнки аның шифасы күп авырулардан арындыра, сауыктыра диләр. Күпләр бит кудларын юып, чишмә суын савытларга тутырды. Бүген изге бәйрәм, суга килдек. Кошману суына ел сайын килә башлый. Жыл эчендә эшәргә инде шул. Матур гадәт буенча изге чишмәгә район башлыгы Разиф Кәримов килеп, православие динен тотучыларны һәм барлык зәйлеләрне кошману бәйрәме белән котлады. Поздравляю, конечно, с таким прекрасным праздником, крещением Господним. Конечно, желаем добра, мира. Как говорится, уже последние 2 года мы желаем себе только здоровья и мирного неба над головой. Пусть этот день принесет то же самое. Здоровья побольше нам всем. Узакка сузмыйча дин әһеле Вячеслав Атакай суны изгеләндерү йоласын башкарды. Дающийся тебе, Господи, Изге чишмә бәкесендә коенучылар өчен уңайлыклар булдырылган көн дәвамында махсус хезмәтләр халык иминлеген кайгыртып кизү торды. Кайнар чәйне дә ясап кына торалар. Кошману төненнән соң бәкедәге изгеләндерелгән су тагын 3 көн шифалы үзлекләрен саклый диләр. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Атна дәвамында Татарстанда карлы буранлы һава торышы хакимлек итә. Табигать сынаулары җәяүлеләргә дә, машина йөртүчеләргә дә зур кыенлыклар тудырды. Соңгы көннәрдәге күренешне халык ничек кабул итә? Бу хакта сораштыру өчен без шәһәр урамнарына чыктык. Республикада күп кар явуы һәм буран чыгу сәбәпле барлык районнарда шторм кисәтүе игълан ителде. Татарстанда көчле Атлантик циклон хакимлек итә ди синоптиклар. А по видео включаешь, кого все видно. Шәһәр эчендә тынычрак, трассага чыксаң, хәл тагын да катлаулана. Татарстан буенча бер тәүлектә һава торышы аркасында килеп чыккан аварияләрдә инде 5 кешенең гомере өзелгән. Юл иминлеге сагында торучылар бик кирәк булмаганда юлга чыгудан тыелып торырга куша. Манда нормально в городе. Мен Исказейден автобус белән килдем, на поле везде метет. Күз күрергә там нету видимости. Тыелып торабыз Исказей белән арасындагына, менә бүген просто пенсию задержали, шуңа гына килдем Исказейден Жаңазейгә. Без пенсионерга нәрсәндә җирлегә, туда магазин рядом, туда-сюда шәһәр арасында җөрмибез без. Иртән үз транспортында эшкә китүчеләргә дә яуган кар кыенлыклар тудырды. 3 көн эчендә зур көртләргә кадәр барлыкка килде. Тимер атны кабызып тиз генә кузгалам диме. Бу табигатьнең үзенең бер ямьлелеге бар, әйме кар, кыш, буран. Әмма ләкин һәр юлга чыгарга тәкъдим ителми. Юл хезмәтләре дә көчәйтелгән режимда эшли. Шушы 3 көндә Татарстанда айлык явым-төшемнең 78% яуган. Берәүләр якын көннәрдәге һава шартларын кабул итә алмаса, икенчеләр кар буранга сөенүләрен яшерми. Беләсезме? Менә топ-туры гына әйткәндә, бүгенге көн минем өчен это радость, потому что моя молодость вспоминается. 12 километр иде авыл. Менә шушындай погода, ул соңгы елларда гына шулай булды погода. Бу настоящий кыш, свежий, менә дигән. Дигәйбет, бик яхшы, бик шәй. Утырмыйбыз, ни за что утырмыйбыз. Бундый погодада наоборот гулятергә чыгабыз. Синоптиклар фаразлавы буенча карлы һава торышы атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Температура төнлә 5-15, көндез -2-дән алып -6 градуска кадәр салкын булачак. Адилә Бөрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Районнан даими рәвештә махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрелә. Һәр оешма коллективы авыл җирлекләрендә яшәүчеләр игелекле эштән читтә калмый. Яңа елда беренче тапкыр хәрбиләргә дип тутырылган зур йөк машинасы Җиңү бульварыннан кузгалды.
Зәйлеләр хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм тутырылган тартмалар, капчыклар төйләр. 2024 елда беренче тапкыр махсус хәрби операция зонасында гуманитар йөкне озатырга әзерләнәләр. Луганск хәрби госпитальләре өчен юрган, матраслар, шәхси гигиена әйберләре, киемнәр, дарулар салынган. Алгысызлыктагы егетләребез өчен дә кирәк-яраклар, азык-төлек, шәхси посылкалар тутырганнар. Хәерле сәгатьтә, чтобы он доехал и вернулся, а мы будем ждать. Изге теләкләр имени юллар теләп гуманитар йөкне гадәттәгечә җиңү бульварыннан озаттылар. Зур көч белән шәһәр халкы, шулай ук авыл җирлекләрендә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм туплана. Чтоб дорога была чистая, чтоб легкая дорога была, чтоб он груз, который всеми заинцами, значит, был собран, довезен до точки разгрузки и благополучно, чтобы вернулся. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Игелекле эшкә алынып, зур юлга чыгучыларга имени юллар теләделәр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейдә район башлыгы катнашында оешма предприятиеләрдә хезмәт коллективлары белән җыелышлар башланды. Очрашу гадәттә 2023 ел эшчәнлегенә нәтиҗә ясала һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнә. 18 январда район җитәкчелеге катнашындагы шундый очрашу Зей икмәк кабул итү предприятиесендә узды. Район җитәкчелеге катнашындагы хезмәт коллективы җыены Зей икмәк кабул итү предприятиесендә узды. Оешма хезмәткәрләре алдында беренче булып район башлыгы чыгыш ясады. Район башлыгы Зейнең социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре, эре предприятиеләребез эшчәнлеге турында сөйләде. Илдә барган махсус хәрби операция турында да әйтмичә калмады. Хәрби ир-егетләребез өчен Зей халкы әзерли торган гуманитар ярдәм чараларының фотографияләре экранда күрсәтелеп барды. Эшчәнлек нәтиҗәләре белән предприятие директоры Рафис Фәрдиев таныштырды. Аның сүзләренә караганда, бүгенге көндә предприятиедә 80-гә якын кеше хезмәт куя. Район авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы Фәргать Камалиев тармак эшчәнлеге бүгенге көндә башкарылган эшләр белән таныштырды. Коллективка нәтиҗәле хезмәтләре өчен рәхмәт белдереп, эшләрендә уңышлар теләделәр. Катнашучылар үзләрен борчыган сораулары белән район җитәкчелегенә мөрәҗәгать итте. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авыл җирлекләрендә дә традицион халык җыеннары бара. Әлеге җыелышларда ел дәвамында районда башкарылган эшләргә нәтиҗә ясап, мөһим проблемалар күтәрелә. Киләсе елларга бурыч планнар билгеләнә. Аксар җирлегендә узган халык җыенында безнең төшерү төркемендә булды. Аксар халкы белән очрашуны район башлыгы Разиф Кәримов үзе алып барды. Үз чыгышында төрле тармакларда ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырды. Аннан соң көн тәртибенә куелган мәсьәләләр буенча фикер алышуга күчтеләр. Аксар авылы җирлеге райондагы иң төзек һәм зур җирлекләрдән санала. 7 авылны берләштерә, аларда 1600 кеше яши. Авыл җирлеге башлыгы Юрий Гыйльманов хисап докладында 1 ел дәвамында башкарылган эшләр, авыл халкын борчыган проблемалар һәм аларны чишү юлларын җиткерде. Җыелышта катнашучылар махсус хәрби операция зонасында һәлак булган якташ егетләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Хәрбиләрнең әниләрен хөрмәтләп чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. Район башлыгы Разиф Кәримов чыгышында җирлектә узган ел күп эшләр башкарылуын ассызыклады. Бердәм булырга, бергәләп эшләгәндә генә нәтиҗәле һәм куанычлы булуын әйтеп үтте. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей ягында туып үскән Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Рабит Батулла шушы көннәрдә үзенең туган ягында кунакта дип алдагы чыгарылышларда хәбәр иткән идек. Аксакал язучы авыл мәктәпләрендә булып укучылар белән очрашуларын дәвам иттерә. 17 январда ул Бигеш мәктәбендә булды. Бу хакта киләсе видео язмада. Бигеш мәктәбендә якташ язучы Рабит Батулла белән очрашу укучылар башкаруында җир белән башланды. Рабит ага очрашуны һәрвакыт балаларны җәлеп итәрлек кызыклы кереш сүз белән башлый. Хушбый исең бер кырда торсын карабырсың исен иснәгәндә. Гаҗәп тәмле. Иснәгәнегез бармы? Юк, иснәп карагыз. Ләкин борынга якын китермәгез. Төшкертә. Киң кырлы шәхес бала чагы мәктәп еллары белән бәйле хатирәләрен яңартты. Укучылар гына түгел, укытучылар да кызыксындырган сорауларын бирделәр. Язучы кечкенә чагында очучы булырга теләгән, тик сәламәтлеге аркасында бу теләге аның хыялда гына кала. Очрашу барышында әле күптән түгел басылган Сипкелле әкият китабы турында да сүз барды. Бу җыентыкта Рабит Батулланың балалар өчен әкиятләре, хикәяләре, пьесалары урын алган. Укучылар белән бергәләп Габдулла Тукайның Шүрәле, Суанасы әкиятләрен дә искә төшерделәр. Очрашу җанлы барды, мәгълүматларга бай дәрес, онытылмас тәэсирләр калдырып, һәркемнең рухи дөньясын баетты. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.
Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зә яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, файдалы һәм хәерле яллар сезгә.